Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шефигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Көйсез һава торышы һәм аварияләрне кисәтү усулы. Кем юлда җаваплырак булырга тиеш? Машина йөртүчеләр ничә кешене бәрдергән һәм ни рәвешле җәяүләр үзләре юл транспорт һәлакәте тудырырга сәбәпле? Кышын бигрәк тә куркыныч. Белгечләр сабыйларның иминлеген саклау буенча киңәшләр бирә. Ата-аналар үзләре нәрсә өчен борчыла? Ни өчен без сөңгеләрен яларга ярамый һәм кара тушу уены ничек фаҗига белән тәмамланырга мөмкин? Алар үз эшләренә гашыйк кешеләр. Әлбәттә, шәһәр һәм җәмәгать судларының 76 хезмәткәре һөнәре буенча иңнәр исеме өчен көч сынашты. Моның өчен нәрсә кирәк? Ел башыннан әлбәттә машина йөртүчеләр җәяүләрне 42 тапкыр бәрдергән, 2 кешенең гомере өзелгән, 41 төрле тән җәрәхәтләре алган. Юхиди шундый саннар китерә. Автоинспекторлар шуны кисәтә: җаваплылыкның зур өлеше машина йөртүчегә туры килсә дә, җәяүләр дә үз иминлекләре турында уйларга тиеш. Машина йөртүче белемлерәк, ул автомактәптә укыган, юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча имтихан биргән, ә җәяүленең таныклыгы юк, кагыйдәләрне дә мөгаен белеп бетермидер. Машина йөртүчеләр шундый фикер йөртә, автоинспекторлар да охшаш карашта. Алар 10-нчы юл йөрү кагыйдәләренә таяналар. Руль артына утырган кеше үзе һәм башкалар өчен куркынычсыз тизлек сайларга тиеш. Агымдагы елның 11 аенда Әлмәттә җәяүләрне бәрдерүнең 42 очрагы теркәлгән. Авария нәтиҗәсендә 2 кешенең гомере өзелгән һәм 41 зыян күргән. Пешеходам рекомендуется. Җәяүләргә торак пунктлардан тыш урыннарда яктылык кайтарту элементларыннан файдаланырга киңәш ителә. Машина йөртүчеләр аларны ерактан ук күрергә тиеш. Юл хәрәкәте иминлеге хезмәткәрләре яктылык кайтарту элементлары иң нәтиҗәле профилактика чарасы булып кала дип саныйм. Белгечләр фликерларга киемнең бер бизәге кебек карарга киңәш итәләр. Узган елның шушы чорында җәяүләр катнашында 38 юл транспорт һәлакәте булган, 2 кешенең гомере өзелгән, зыян күрүчеләр саны 36-га җиткән. Ел башыннан җәяүләр исә тиешле булмаган урында юлны кичкән өчен 5000-гә якын штраф алган. Аларның гаебе белән 11 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Лениногорск балалар бакчасында үткән ата-аналар җыелышында балалар иминлеге буенча фикер алыштылар. Очрашуга гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре һәм дәүләт автоинспекциясе вәкилләре чакырылды. Әниләр һәм әтиләргә кышкы күңел ачуларының балаларга куркыныч белән янавын, җәрәхәтләрдән һәм фаҗигалардан ничек сакланырга кирәклекне сөйләделәр. Чтобы не замерзнуть нам, шубки мы надели. Алда яңа ел бәйрәмнәре һәм кышкы каникуллар. Димәк, балаларның чана, тимраякта һәм чаңгыда йөрергә, карбаба ясарга, кара тышлы уйнарга вакытлары байтак булачак. Ата-аналарга куркынычлык кагыйдәләре үтәлмәсә, мондый күңел ачуларның барысы да аяныч тәмамланырга мөмкин дип искәрттеләр. Әти-әниләргә кышын килеп чыгарга мөмкин булган куркыныч мизгелләр турында төшерелгән мини-фильм күрсәтелде. Хастаханә ятагына эләкмәс өчен бозлавык юлда ничек хәрәкәт итәргә, ни өчен без сөңгеләрен яларга һәм балконнар астыннан йөрергә ярамый, кара тышлы нинди фаҗигага китәргә мөмкин. Әлеге сорауларның барысы да видеороликта чагылыш тапты. Коткаручылар исә сулыкларда әле бозның калын булмавын искәрттеләр. Ата-аналарга боз никадәр калын булырга тиеш икәнен аңлаттылар. Боз астына киткән очракта нишләргә? Буларны белү өчен ата-аналарга махсус белешмәлекләр тараттылар. Ә дәүләт автоинспекторлары юлларда куркынычсызлык турында искәртте. Быел Лениногорск районында 42 авария теркәлгән. 1 кеше һәлак булган һәм 39 төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. В этом году у нас произошло 2 дорожных транспортных происшествия и 2 ребенка пострадали. Эти 2 детей пострадали по вине нас, взрослых. Родители неправильно перевозили в салоне автомобиля без детских удерживающих устройств. Ата-аналар белгечләргә бик күп сораулар бирде. Лия Зиннатуллина 5 һәм 10 яшьлек малайлар әнисе. Ханым инспекторлардан балаларны таксида куркынычсыз йөртүне контрольдә тотулары белән кызыксынды. Моның өчен хезмәткәрләр төрле тикшерүләр үткәрә. Тик балалар өчен барыннан да элек ата-аналар җаваплы икәнен онытмаска кирәк. Актив әниләр һәм әтиләргә уртак эшләре өчен рәхмәт белдерделәр. Балалар бакчасында узган юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча бәйгедә призлы урыннар яулаганнарга грамоталар тапшырылды. Балаларга юлда үз-үзеңне тоту кагыйдәләре турында язылган шигырьләрдән торган китап та бүләк иттеләр. Әлмәттә Попов урамында янгын чыккан. Диспетчерга Каралты кура яну турында хәбәр килгән. Нәтиҗәдә ут абзарының түбәсен һәм өлешчә муенчаны юк иткән. Корылманың эчке ягына да зыян килгән. Җәрәхәтләр алучылар юк. Янгынның мәйданын 48 квадрат метр тәшкил иткән. Ә аңа кадәр Фәхреддин урамының 46-нчы ай йортындагы фатирга ут капкан. Янгын диварларга һәм электр су җылыткычына зыян китергән. Әлмәт дәүләт янгын күзәтчелеге мәгълүматлары буенча янгынның мәйданы 1 квадрат метр тәшкил иткән. Зыян күрүчеләр юк. Белгечләр һәлакәтнең сәбәбен дә ачыклаганнар. Электр җиһазларын куллану кагыйдәләрен бозу янгынга китергән.
Қор машинасы сатып алырга теләгән, нәтиҗәдә акчасыз калган. 42 яшьлек әлмәтле транспорт чарасын киң таралган игъланнар сайтында эзлим. Сатып алучыны түбән бәя җәлеп итәм. Қор машинасы өчен 25 мең сум гына соралган. Ират фирма вәкиле белән элемтәгә керәм, заказын рәсмиләштерәм, товар өчен алдан ук түләп тә куям һәм машинаны көтә башлыйм. Ләкин посылка белгеләнгән көнне сатып алучыга барып җитмим. Шалтыратуларга җавап бирүче булмагач, Ират янә интернетка мөрәҗәгать итәм. Җентекләбрәк карагач, сайтның ялган булуын аңлыйм. Кыргылдарлар кармагына эләгүен аңлап, Ират полициягә мөрәҗәгать итәм. Хәзер хокук сакчылары оператив эзләү чаралары уздырам. Мошенниклык мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. 2022 елда мәрхәмәтле Татарстан дип исемләнгән волонтерлык өлкәсенең республика премиясе нәтиҗәләре игълан ителде. Бәйгегә гомумән алганда 289 гариза килгән. Конкурсантлар 18 номинациядә көч сынаштым. Әлмәтнең 6 волонтеры бүләкләү тантанасына Казанга чакырылды. Игелекле Әлмәт үзәге волонтерлыкны оештыручы номинациясендә тәкъдим ителгән булган һәм ул җиңүче исеменә лаек булды. Премия лауреатлары арасында шулай ук Әлмәт медицина көллияте штабы һәм Әлмәтнең волонтерлык үзәге дә бар. Судта эшләүче хезмәткәр ничек чын һөнәрче була ала? Төгәл җавапны 76 кеше белә. Быел һөнәре буенча иң яхшы дип исемләнгән конкурста әнә шул кадәр катнашучы теркәлгән. Бәйгегә йомгакны Әлмәт шәһәр һәм җәмәгать судларында ясадылар. Конкурсантлар белән безнең иҗат төркеме очрашты. Средний рабочий день проходит очень быстро. Галина Трифонованың эш вакытында сәгатькә күз төшерергә дә вакыты җитми. Шәхси графигында бер генә буш минуты да юк. Ул җинаять эшләре проектларын әзерләү, ягъни хөкем карарлары, утырышны кичектерү кебек мәсьәләләр белән шөгыльләнә. Я училась на юриста в Российской Мин Россия Гадел хөкем академиясендә юрист һөнәрен үзләштердем. Судья ярдәмчесе булу минем күптәнге хыялым иде. Һәм менә ул тормышка ашты. Әлмәт шәһәр судында Галина 4 ел хезмәт куя, соңгы 2 елын ярдәмче вазифасында эшли. Аңа кадәр ул рус якташы интернет мәктәбендә хезмәтне саклау өчен җаваплы булган. Галина хөкемдар мантиясын кию турында уйламый, әлегә ул кителле форма белән генә шикләнә. Тагын 2 хезмәткәр өчен эш көне бүләкләүдән башланды. Иртәнге җыелышта һөнәре буенча иң яхшыларын билгеләп үттеләр. Әгәр хөкемдар ярдәмчесе сыйфатлы проект язарга тиеш булса, суд утырышы секретаре эшләрне бар кагыйдәләргә таянып рәсмиләштерергә бурычлы. Моның өчен хезмәткәргә 10 көн вакыт бирелә. Томнарның исә күләме һәм саны бу чиракта бернинди дә әһәмияткә ия түгел. Дарья Редионова һөнәре буенча иң яхшылар рәтендә. Оешкан һөҗүм төркеме буенча 65 томны рәсмиләштерүгә аңа 3 тәүлек вакыт таләп ителгән. Дарья шәһәр судында әлегә бер генә ел эшли. Работа очень нравится, интересная в процессе работы. Хезмәтем бик ошый, кызыклы. Төрле кешеләр белән очрашырга туры килә. Алар белән эшлисең. Судта теоретик һәм практик белемнәрне берләштерү мөмкинлеге бар. Эшнең шул ягы да мине җәлеп итә. Теоретические знания и практические знания. Бергә эшләргә туры килгән кешеләргә килгәндә, Дарья үз хезмәттәшләрен күз уңында тотмый. Сүз процесста катнашучылар, мәсәлән, гаепләнүчләр турында бара. Хатын-кыз эшли башлаганда бераз куркыныч иде ди. Бер айдан Дарья өйрәнеп китә. Барсы да гадәтигә әверелә. Аның өчен иң мөһиме прокуратурада, хосусый практикада, Эчке эшләр министрлыгы системасында кирәк булырлык тәҗрибә туплау. Чөнки суд аппаратының һәр хезмәткәре һөнәри юрист. Һөнәре буенча иң яхшы бәйгесе 2016 елдан башлап ел саен үткәрелә. 2022 елда конкурста 43 шәһәр һәм 33 җәмәгать суды хезмәткәрләре катнашты. Бу бәйгедә 23 судья исәпләнми. Аларның үз конкурслары бар. Спортта шикләр юк. Зәйдә инвалидлар декадасы кысаларында шашка турниры узды. Районда 3 меңнән артык сәламәтлекләре ягыннан үзенчәлекләре булган кешеләр яши. Каралы аклы кырдагы көрәшне Адилә Борханова күзәтеп кайтты. И так ходов полно, давай. Вот да, в кучу ходи, чтобы они сплощенно шли, солдаты. Чтобы... Энергия стадионында физик мөмкинлеге шикле кешеләр 10 көнлеге буенча шашка турниры бара. Район инвалидлар җәмгыяте әгъзалары бик теләп спорт ярышына килгәннәр. Шәһәрдәшебез Әнисә Шәйфиевага шашка уены кечкенәдән таныш. Хәзер дә бик яратып уйныйм, уйлау сәләтен арттыра ди ул. Ел сайын шушы инвалидлар декадасы кысасында оештырыла торган турнир бул безнең. Ул ел сайын оештырыла, без инде шуңа күрә бик теләп дуслар белән очрашырга дип, бер-беребез белән күрешергә. Сәламәт яшәү рәвешен чагылдыручы әлеге бәйгедә дистәгә якын шәһәрдәшебез катнашты. Алар барсы да район буенча гына түгел, республика күләмендә оештырылган турнирларда даими катнашып, алдынгы урыннарны яулап баручылар. С детства уйнаган мин, потом уйнамадым, а потом как начали вроде монда уйнарга. Жюри башладык соревнованияларга. Так вроде все нормально. Всегда очрашабыз бөтенебез белән менә уйнаучылар. Бер рәхәтләнеп
искә төшә бөтен нәрсәләр. Җиңүчеләр медаль грамоталар белән бүләкләнде. Иң мөһиме ярыш дустана җылы мөнәсәбәттә барды. Турнирда катнашучылар көчләрен сынау өчен генә түгел, үзара күрешеп аралашу өчен дә килгәннәр. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең рәсми сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.